نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد برشا مقطع حمد سنالار Шуша галәмнәрне идарә итеп торучы, төрледән төрле ниғмәтләре белән безне сөендергән Аллаһы Тәгаләнең бер үзенә генә тиешле һәм түребездән чыккан салават шәрифләр дә шушы хак динне безгә алып килгән, хәлал белән харамны аерыга өйрәткән Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәлламның рухына, аны әһле бәйтенә барып ирешсә иде. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһы Тәгалә безне атнаның иң хәерле көненә, Җомга көненә ирештерде. Шушы Аллаһның йортына җыелдык, аны зурларга, данларга, мактарга һәм инде Коръән аятлары белән вагазланып, иманнарыбызны куәтләргә, тақвалыкларыбызны арттырырга. Чөнки шушы тақвалык кына безне җәннәткә илтә, җәһәннәм утыннан саклый һәм бу дөньяда бәхеткә ирештерә. Менә Адәм балалары да шушы тақвалыкка ирешим дигәндә, нәрсәсен ул тақвалык, ничек шушы тақвалыкка ирешим дигәндә, ничек җәннәткә ләгергә һәм ничек инде җәһәннәмнән ерак буласын белер өчен Аллаһы Тәгалә үзенең бер ниғмәте белән расуллар җибәрде. Һәм шушы расуллар, шушы пәйгамбәрләр безгә өйрәтеп калдырдылар, ничек соң бу дөньяда дөрес яшәргә, ничек итеп туры юлдан барырга, адашмаска. Һәм бу дөньяның да һәм ахиратның да бәхет сәгадәтенә ничек ирешергә менә шушы пәйгамбәрләр өйрәтеп калдырды. Һәм безнең Аллаһы Тәгалә холкыбыз, психологиябызда шулай ясады. Адәм баласы кемгәдер булса, кемнәндер булса да үрнәк алырга, кемгәдер булса да шарга тырыша. Менә без дә күрәбез шулай бит, безнең һәрберебезнең дә бар ниндидер үрнәк кешесе. Менә кичкенә вакытта балалар өчен үрнәк әти-әнисе була, шулай бит. Малайның әтисенә ошыйсы килә, кызның әнисенә ошыйсы килә. Үсә бара инде укытучылар була. Укытучылардан соң кайбер дуслары булырга мөмкин. Бүген көндә инде интернет заманында да күрәбез, шулай бит. Балалар үрнәк итеп ала үзләренең ниндидер артистларны, ниндидер спортсменнарны, ниндидер җырчыларны, ниндидер блогерларны, шуларга шарга тырышып, алар кебек прическалар ясата, алар кебек киенергә тырыша, алар кебек сөйләргә маташа, шулай бит. Әле менә күптән түгел генә бер шәһәргә барган идек, тренировкага дигәндә, бер бала шундый зур итеп монда татуировка ясатып куйган. Яшь кенә 20 яшьлек кенә малай. Сорыйбыз, нәрсә соң бу дип. Бу минем яраткан героемның сүрәте. Ягъни сүрәт ясап куйган, баш кайбер агзалар. Карагыз, менә бу шарга тырышу, кемнедер ярату, кемнәндер үрнәк алу, шуның хәтлек теге шикләрне чыгара, Алла сакласын, шундый зур гунахларга да бара. Чөнки беләбез, татуировкалар ясату, тәнгә теләсәң рәсемнәр ясату безнең динебездә тыелган булып тора. Сүрәт ясау тагын да гунахлар, шулай бит. Безнең динебездә кул белән жанлы әйбер ясау, кеше булсынмы, хайваннар ясау булсынмы, бу катгый тыелган зур гунахлы гамәлләрдән кирип тора. Нәрсә инде моны үз тәнеңгә ясату, һәм ниндидер бер мәхлукны, ниндидер бер геройны, ниндидер бер кешене. Менә шуңа күрә безнең холкыбыз шундый булганга күрә, кемгәдер ошарга тырышканга күрә, Пәйгамбер Алла Субхана ва Тәгалә безгә үрнәк итеп
иярергә тиешле булган кешене җибәргән. Ул да булса безнең Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассалам. Һәм менә мөселман кешесе үзенең тормышында алдан алып баручы үрнәк ул да булса шушы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассалам булырга тиеш. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассалам өйрәтеп калдырды бу дөньяда намаз укып, ураза тотуны гынамы? Юк. Бөтен тормышыбызда кирәкле булган нәрсәне ул өйрәтте. Гади генә әйберләрдә, хәтта менә бәдрәфкә кайсы аяк белән керергә, нинди дуга әйтергә, ничек тәһарәт алырга, ничек истинҗа кылырга, ничек юынырга, кайсы аяк белән чыгабыз һәм нинди дуга әйтәбез өйрәтте. Өстәл каршына утырдык икән, кайсы кул белән ашарга кирәк, ничек ашарга кирәк, нәрсә әйтергә кирәк, ашап бетергәч тә хәтта нәрсә кулыгызда калган ризыкны да ялап бетерегез ди, һәм тәлинкәдә ризык калдырмагыз ди. Теге әбиләр әйтәйш әле, тәлинкәдә ризыгын калдырма, бәхетең калмасын дип, шулай бит. Теге дәлилле булмаса да, әмма Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассалам нәрсә диде? Шушы әбиләрнең сүзен ныгытып, тәлинкәдә ризыгын калдырма, ашап бетер, чөнки бәрәкәтнең кая калганын белмисең ди. Бәлки шушы калган ризыкта бәрәкәттер ди. Bütün нәрсә нишкәлекләрне өйрәтте Пәйгамбәр. Аша бетергәч нәрсә әйтергә, алдыңдагысын гына аша, тегендә монда сикереп утырма. Сәүдәгә кердең икән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи өйрәтте. Нинди сәүдә белән кәсеп итәргә ярый, нинди белән ярамый, нинди кәсеп рөхсәт ителгән, кайсысы тыелган, кая залог калдырырга ярый, кайсы вакытта залог калдырырга ярамый, тулысынча түләнергә тиеш. Бөтенесе өйрәтелгән Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассаламның сөннәтендә. Күрше белән ничек муамәлә кылырга кирәк? Күпме чыгырга ярый, күпме ярамый? Күрше ничә арадан күрше санала? Ничек бала тәрбияләргә кирәк? Ничек хатын белән, ир белән гаилә корырга кирәк? Бөтенесе бар. Без генә аны белмәгәнгә күрә, каяндыр, читтәндер, ниндидер философларны, ниндидер анда галимнәрне укып өйрәнгән булабыз. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассалам юлын өйрәнсәк, бу дөньяда бәхеткә илтә торган бөтен нәрсә дә бар. Һәм карагыз, менә бу сүзләрне дәлиллисем килә, менә Әхзаб сүрәсенең 21-нче аяты белән Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Лaqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullah wal yawmil akhir wa dhakara Allahu kaseera." Сезнең өчен ди, ягъни безгә, мөселманнарга мөрәҗәгать итеп әйтә Аллаһ Тааля. Аллаһка һәм соңгы көнгә ди, өмет баглаган кешегә ди, әгәр дә без чынлап торып Аллаһка шанабыз икән, үлгәннән соң терелеп кыямәт көне булачагын һәм Аллаһ каршында җавап тотачагыбызга инанабыз икән, һәм Аллаһны күп итеп искә алган, ягъни Аллаһны һәр вакытта да зикр итеп, намазлар укып, иртәнге кичке зикрләрне әйтеп, Коръәннәр укып торган, Аллаһны зикр итеп яшәгән кешеләр өчен ди, Аллаһның Расулендә, ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассаламда күркәм үрнәк ди. Менә күркәм үрнәк, бәхеткә илтә торган безнең өчен кем? Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассалам. Артистлар да, блогерлар да түгел. Әгәр дә шушыны без тормышыбызда кулланабыз икән, ничек ул өйрәтте, шулай итеп яшибез икән, без димәк, менә бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассалам хакын үтәгән булырбыз. Чөнки ла илаһа илляллаһ Мухаммаdur Расулуллаһ дибез, шулай бит? Әшһәду ан ла илаһа илляллаһ ва әшһәду анна Мухаммаdur Расулуллаһ. Шәһадәт бирәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы бер нинди илаһ юк, Аллаһ Тааладан башка. Һәм шәһадәт бирәм, Мухаммад, ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассалам аның кылы һәм илчесе дип. Аның кылы һәм илчесе дигән сүз, ягъни мин Аллаһка гына гыйбадәт кылам дип, Аллаһка шаһидлек бирәбез, килешү төзибез. Аллаһтан башка бер кемгә дә гыйбадәт кылмыйм дип. Һәм шәһадәт бирәбез үрнәк итеп, тормышымда үрнәк буларак, менә һәр вакытта да тормышымда алдымда куячакмын. Карап, вәгазьләнеп, гыйбрәтләнеп, кемнең тормышын, кемне үрнәк итеп? Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассалам. Мухаммад Расулуллаһ дип әйтте икән, всё, безнең барлык үрнәгебез Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассалам булырга тиеш. Һәм карагыз, җәмәгать, менә айрым китаплар бар. Шәмаилун Наби, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассаламның
сыйфатлары дигән Имам Тирмизи язып калдырган. Абу Давудның Сүннәт китабы бар. Ягъни Пәйгамбер саллаллаһу сыйфаты, хулкы, ничек ул ашаган, ничек ул йоклаган, ничек ул гыйбадәт кылган, ничек гаиләдә үзен тоткан, ничек кәсеп иткән. Һәм бөтен нәрсә ярый шушы китапларда. Һәм без күбрәк шушы Пәйгамбер саллаллаһу тормышын, аның сүннәтен, аның хәдисләрен өйрәнгән сайын, ятлаган сайын, тормышыбызда кулланган сайын, без Аллаһы Тәгаләнең сөекле бәндәләренә әвереләбез икән. Аллаһны күбрәк яраткан сайын, без күбрәк Пәйгамбер саллаллаһу сүннәтен өйрәнергә тиешлебез. Бу сүзләргә дәлил Аллаһ субхана ва тәгалә Имран сүрәсенең 31-нче аятында әйтә: "Кул ди". Аллаһ Тәгалә әйтергә куша Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга: "Әйтте аларга ди, мусульманнарга ди, ин кунтум тухиббуналлаһа", әгәр дә сез ди Аллаһны яратасыз икән ди. Аллаһ Тәгалә кемгә әйтергә куша? Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям. Кемнәргә? Безгә, мусульманнарга. Әгәр дә сез ди Аллаһны яратасыз икән ди, нишләгез ди? Фаттабиуни. Пәйгамбәрбез әйтә: "Миңа иярегез ди". Ягъни минем сүннәтләремне үтәргә омтылыгыз ди. Минем юлым буенча барырга тырышыгыз ди. Фаттабиуни. Иярегез ди миңа ди. Иярсәк нәрсә була ди? Юхбибукумуллаһ. Сезне Аллаһ яратыр ди. Димәк, без күбрәк Пәйгамбер саллаллаһу сүннәте буенча, аның хәдисләрен, аның тормыш юлын, сирасын өйрәнгән сайын һәм тормышка ашырган сайын, безне Аллаһ яратачак. Һәм нәрсә? Ва яғфир лакум зунубакум. Һәм гынахларыгызны ярлыклар ди. Ни өчен шундый менә Коръәннән соң кала сүннәт иң зур әһәмияткә ия? Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйткән намаз укы дигән. Ничек намаз укырга? Әйтмәгән. Каян беләбез? Пәйгамбер саллаллаһу хәдисләре, сүннәтләре аша 5 вакыт намаз, иртәнге намаз 2 рәкать фарыз, 2 рәкать сүннәт, илә намазы ничә рәкать фарыз, ничә рәкать сүннәт каян беләбез? Пәйгамбер саллаллаһу юлы аша. Ураза тот дигән Аллаһ Тәгалә Коръәндә ни рәвешле тотырга, вакыты кайчаннан кайчан тыелып торга, нәрсә уразаны буза, нәрсә бузмый, каян беләбез? Хәдисләр аша. Пәйгамбер саллаллаһу сүннәте аша. Закат түләгез дигән. Нәрсәдән закат түләнә? Ничә процент түләнә? Каян беләбез? Пәйгамбер саллаллаһу хәдисләр аша. Һәм менә Коръән вахи булган кебек, Пәйгамбер саллаллаһу сахих хәдисләре шулай вахи булып тора, откровение булып тора. Бу сүзләргә дәлил Пәйгамбер саллаллаһу нәрсә диде? Нәҗм сүрәсенең 3-нче, 4-нче аятларында: "Ва ма янтиqu анил һава илля вахю юха". Пәйгамбер саллаллаһу үзенең теләге белән, үзенең нәфесе белән бер нәрсә дә әйтми ди. Илля дәмәгәр без ирештергән вахийны гына ул сезгә ди, җиткерә ди. Димәк, Пәйгамбер саллаллаһу сахих хәдисләре ул гади генә кеше сүзе түгел. Кайбер кешеләр әйтә: "Менә бу бит инде ди, хәдис ул кеше сүзе генә бит ди. Менә Коръән җитә безгә ди". Юк, җәмәгать, Коръән генә җитми. Коръәнне дөрес итеп, тиешле аңлар өчен шушы хәдис, сүннәтләр кирәк. Чөнки әйткәнебезчә, шушы гыйбадәтне дә Пәйгамбер саллаллаһу аңлатмаса, без аны үти алмасыйк. Ул шулай ук вахи, откровение. Шуңа да хәдисләр кеше сүзенә әйләнмәсен өчен гасырлар буе галимнәребез бүтән тормышларын шушы гыйлемгә багышлап, һәрбер хәдисне өйрәнгәннәр, һәрбер чылбырын тикшергәннәр. Менә бу кешегә әйтте, бу кеше кешегә әйтте, фәләнгә әйтте. Һәм алар өйрәнделәр шушы кешеләрнең хәдис тапшыручыларның чылбырын. Ул шушы чорда бер-берсе белән очраша ала идеме? Ул тақвалык иясеме яки ялганчыеме? Хәтта шундый кыссалар бар, шундый гаҗәеп име? Бер хәдисне алыр өчен алар җияү уйлап кына карагыз, 1000 километр, кайбер вакытта 2000 километр сәфәргә чыга торган булганнар шушы бер хәдисне ишетер өчен китапларына язып куяр өчен. Уйлап кына карагыз, җияү. Һәм шунда менә бер
хикаяны сөйлем, кыссаны дегенде, бір кіші шулай бір хадис алыр үшін бик ерак ничәшәр мең километр бір илгә бара. Шушы кешедә бір хадис бар, шушыннан барып ишет язып куй дигәч, бу бара. Һәм барып җиткәч, карап тора теге кырыйдан теге кешене. Бу кеше сарык көтүп йөри. Көтүчелек инде. Һәм теге хайваннарны кардага кертер читләтеп алган инде. Мәгез дип чакырабыз бит инде. Кулда бер нәрсә дә булмаса, псине чакырабыз, этне чакырабыз, хайваннарны мәмә дип алдалап кертәбез бит. Шулай бит. Бу кеше дә шулай итеп хайваннарын алдалап кардага кертеп югып куя. Һәм бу кеше әйтә, кара әле ди. Бу бит хайваннарны алдалады ди. Карагыз, нинди зәкилек, шулай бит. Безгә бит исебездә китми. Димәк ди, бу хайванны алдалагач ди, мине дә алдалый ала бит дип, кире кайтып китә, бу кешедән хадис алмый. Хадис карагыз. Хәтта карагыз, икенчесе берәү шулай хадис алырга килә, һәм урамда басып ашап торганын күрә, шушы хадис бар дигән кешене. Без беләбез, безнең әдәп буенча теләсә кая теге урамнарда теге ашап йөрергә ярамый. Ашадың икән, өстәл каршында утырып ашарга кирәк. Бу ди Пәйгамбәр сүннәтен тулысынча үтәп яшәми, урамда теләсә кая басып ашап йөри дип, бу кешедән хадис алмыйча кайтып китә. Карагыз, нинди нишкәлек. Шулай бит? Монда буларның тикшерү ни белән карасам, бездән беребездән дә хадис алып булмый, шулай бит? Әмма нәрсәне әйтәсе килде монда? Шушы хадисны бик җентекләп, бик каты тикшереп, бу кеше ялганчымы, ялганчы түгелме? Бу кеше тақвалыгы ни дәрәҗәдә? Менә бөтен шушы критерийларга туры килсә, ялганламаса, тақва булса, халал кәсеп белән генә эшләсә, шул вакытта гына бөтен шылбырын тикшереп, бу кешенең хадисен алып язып куйганнар. Теләсә кемнән хадис алынмаган, юк. Менә бу хадис әле дип син килеп әйтсәң дә, алар сине китапына кертмәгәннәр. Шуңа күрә дә безнең менә сахих, достоверный русча әйтсәк, хадис җыентыклары бар. Бухари, Муслим. Һәм калган җыентыклар да Нәсаи булсынмы, Ибн Маҗа булсынмы, Тирмизи булсынмы, Абу Дауд булсынмы, Суннан Байхақи булсынмы, Суннан Дарими булсынмы, Муснад Имам Ахмад булсынмы, алар бөтенесе галимнәрнең тикшерү аша үтте. Һәр бер шылбыры һәм анда яздылар. Бу хадис сахих, монсы заиф. Монсы вообще уйланып чыгарылган, ялган хадис. Ялган хадислар белән гамәл кылынмый, алынмый, шулай бит. Шуңа күрә хадис берничектә кеше сүзе түгел. Илләләмәр сахих хадис дип әйтелә икән, Бухари һәм Муслимда килә, һәм башка хадис җыентыкларында бу хәсән сахих хадис дип сөйләп, без моның белән инде гамәл кыла алабыз, бу кеше сүзе түгел. Һәм шуңа темабызга кайтып, менә үзебезне дә ни дәрәҗәдә без Аллаһы Тәгаләне яратуыбызны беләсебез килсә, без карарга тиешбез, ни дәрәҗәдә без Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламның сүннәтен үтибез. Менә бер китап бар. 1000 сүннәт һәр бер көнгә дигән. Ягъни галимнәр хадислар буенча җыйганнар. Көн дәврендә уйлап кына карагыз, 1000гә якын сүннәт эшләп була икән. Мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу уянды йокыдан, нинди зикр әйтте, кайсы як белән торды, иң беренче нишләде, кая барды, мәдрәфкә барды, шулай бит, ничек хаҗәтен үтәде, ничек чыкты, ничек ашады, иң беренче нинди намаз укыды, нинди зикрләр әйтте. Ягъни шушында бөтенесе хадисләп җыелган. Менә үзебез дә шуның белән чагыштыра алабыз. Шушы сүннәтләрне менә күбрәк үтәгән саен без күбрәк Аллаһны яратабыз. Чөнки бу дәлил булып тора. Берәни ситуациядә калдык, сорау бирәбез икән. Пәйгамбәр саллаллаһу ничек бу вакытта, нәрсә эшләр иде икән? Теге хадислар бар бит инде, Пәйгамбәр саллаллаһу, мәсәлән, бер бәдәви килде дә мәчеткә, һәм кеше хаҗәтен итте. Сахабалар инде тордылар, теге шулай бит, кемдер инде чыгарып атасы, кемдер инде кыйныйсы, кемдер инде башын чабасы, шулай мәчеттә шуның хәтлек бузыклык, начарлык кем эшли инде дип. Пәйгамбәр саллаллаһу нишләде? Туктагыз, утырыгыз ди. Пәйгамбәр саллаллаһу кызмады да, ачуланмады да, утырыгыз ди. Һәм нәрсә диде? Эшен эшләп бетергәч чакырды, кил әле ди. Һәм җайлап кына, матур гына аңлатты. Мәчет ди Аллаһның йорты ди. Монда ди, мондый бузыклыклар эшләү ди, хуп күрелми ди.
Монда Аллаһны зикр итәләр, монда гыйлем алалар ди. Шуңа күрә бүтән син бу гамәлеңне кабатлама ди. Һәм сахабаларга әйтте, теге эшләгән җиргә ди, 1-2 чиләк су сибегез ди. Нәҗис юкка чыккан өчен. Һәм мондай күркәм әхлак күреп, мондай йомшаклык, мондай муамәлә күреп, теге бәдәви әйтте, "Эй Раббым, Мөхәммәдне кичер, башка бер кемне дә кичермә" ди. Дуа кылып куйды. Яни тегеләргә бөтенесенә ачуы чыкты шулай бит. Аңа шундый дурфалык белән, аңа шундый явызлык белән, аңа ниткәнгә күрә, һөҗүм иткәнгә күрә, һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, "Рәхимле бул" ди. Син рәхимле булсаң, сиңа да Аллаһ Тәгалә рәхимле булыр. Яни карагыз, менә данный безнең дә була бит мәчеттәме, анда эштәме берәр кеше шуны хәтлек берәр начарлык кыла да инде, без дә кызып китәбез. Һәм искә төшерик, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям менә бу ситуациядә нишләде икән? Һәм ул нишләде? Сабырлык белән көтте дә шуны эшләп бетергәч, килеп җайлап кына матур гына аңлатты. Һәм теге кеше, менә тагын бер генә хадис сөйлимдә, шуның белән инде нитербез. Үрнәк. Менә бүгенге көндә сөйләм күп, шулай бит, бөтенесе сөйли, бөтенесе өйрәтә, беләмә, белмимә, бөтенесе өйрәтә бүгенге көндә. Әмма шушы сөннәт белән, шушы дин белән яшәүчеләр бик аз, бармак белән гына санарлы. Әмма җәмәгать сөйләмгә караганда үрнәк катырак кешенең күңеленә тәэсир итә, сөйләмгә караганда. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям тагын бер үрнәге турында сөйлисем килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бер бәдәвигә әҗәте була. Һәм әҗәтен сорап, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям янына килә дә якасыннан тотып ала. Каты итеп тотып ала. Бу хәтта шушы хадисны риваят кылучылар әйтә, муенында шундый кызарып чыккан ис кала, шуны каты итеп кысып ала. "Я Мөхәммәд" ди. Яни без беләбез, сахабалар йомшаклык белән матмый, "Я Расулуллаһ, и Аллаһның илчесе" дип кенә әдәп белән мөрәҗәгать иткән булар. Бәдәвиләр алар далада, кырда яшәгәч, бик әдәп әхлаклы булмыйлар. Шуңа күрә "Я Мөхәммәд" ди. "Кайчан әҗәтемне кайтарасың инде" ди. Шундый дурфалык белән, катылык белән. Һәм кырыйда Умар радиллаһу анһу була. Умар радиллаһу беләбез инде шулай бит ул. Бик көчле шундый ни кеше була, һәм кылычын чыгара. Расул рөхсәт ит, башын чалып миянды. Пәйгамбәр саллаллаһу елмаеп кына куя. "Ничисең син" ди. Ул бит үз хакын сорап килде ди. Теге кешегә елмая, уйлап кына карагыз, якасын тотып алды, шуның хәтлек дурфалык белән. Шулай безгә берәр сал әйтеп килсә, без не то что анда елмаю. Шулай бит инде, нәрсә эшләячәкне һәрберсе үзе уйлап куйды инде. Һәм елмаеп кына куйды. Һәм әйтте сахабаларына, "Әҗәтне кайтарыгыз" ди. Һәм өстәп бүләк тә бирегез ди. Теге бәдәви аптырашта кала. Сискәнеп китә, "Ничек инде" ди. Бүләк бир ди. Без беләбез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям берәрсеннән әҗәткә алып турса, әҗәтне кайтарганда ул берәр бүләк бирә торган булган. Ул сөннәт булып тора. Әйе, бу рибага керми. Әгәр дә алдан сөйләшмәсәң, мәсәлән, 10 мең биреп тора әле. Һәм син әйтәсең, берәр бүләк бирсәң генә бирәм дип. Бу атта риба була, бу атта ярамый. Яки 11 мең, 15 мең итеп кайтарырсың. Бу инде иң зур гына риба. Беләбез шулай бит. Әгәр дә ярар биреп 10 мең биреп тор, ярар проблема юкмы, биреп торам, кайтарырсың анда 1 айдан соң. Берни шарт та, берни условие да, берни таләп тә булмады. Һәм 10 меңне кайтарганда, мәсәлән, бәлеш пешереп алып килә анда, яки анда бер чиләк алма алып килә, яки башка төрле берәр торт бирә, бүләк. Бу вакытта бу сөннәт булып тора, бу хәерле гамәл. Бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сөннәте. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям да әйтә, "Әҗәтемне ди, кайтарыгыз һәм бүләк бирегез" ди. Һәм теге бәдәви шаккатып куя. "Ничек инде" ди. "Мин сиңа ди шундый каты дурфалык белән килдем" ди, "Син миңа елмайдың" ди. Әҗәтне генә бирү түгел ди, өстәп бүләк тә бирдең. Мондый муамәлә ди, бер кешедән дә бер кайчанда күргәнем юк ди. Син ди хакыйкый, син Аллаһның илчесе ди. Һәм нишли? Мин шәһадәт бирәм ди, Аллаһтан башка һәм гыйбадәткә лаеклы бер ни зат юк, һәм син ди Аллаһның илчесе дип ислам кабул итә. Карагыз, бер гамәл, бер муамәлә, бер күркәм әхлак нишләтте кешене дингә кертте. Бернди вагазда сөйләнмәде, үгет насихат та
Кызганычка каршы безнең бүгенге гамәлебезне күреп кеше диннән кача. Мәчеттән ерагая. Бүгенге көндә инде җәмәгать сөйләм күп, гамәл әз. Теге бер галимебез әйткән бит. Алла сакласын, инде безгә андый булырга язмасын. Монафик ди, күп сөйләр ди, әз эшләр ди, хакыйкый мөэмин кешесе ди, әз сөйләр, күп эшләр ди. Ягъни менә без шушы сөннәтләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шушы хәдисләре, Аллаһның хөкемнәре ул безнең тормышта чагылыш табырга тиеш. Сүздә генә түгел. Һәм менә узын сүзнең кыскасы җәмәгать. Аллаһны ни дәрәҗәдә яратабыз, күренә безнең Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям тормыш юлын өйрәнү. Аның сөннәтләрен, аның хәдисләрен укуда, ятлауда, өйрәнүдә. Һәм инде иң мөһиме гамәл кылуда. Үзебезгә сорау бирик. Күпме дәрәҗәдә мин Пәйгамбәр сөннәтен белән һәм хәдисләрен белән үтимме шуның белән. Алла субхана ва тааля барчабызга да һидаят тәүфик бирсен. Пәйгамбәр саллаллаһу ярату ул сүздә генә түгел, шушы хәдисләрен өйрәнеп гамәлләрдә дә чагылыш тапсын иде. Аны билгеле бер көннәрдә генә түгел, ел буе, тормышыбыз буе өйрәнеп, аның белән яшәргә Аллаһ Тәгалә һидаят тәүфигын бирсен. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, ва астагфирука ва атубу илайк. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fa innahu al-ghafurur rahim.